Башкортостан Милли архивы сыйрафтагы шәҗәрәләр конкурсы игълан итте. Быелгы конкурстың төп үзенчәлеге нимәдә? Һаумыгыз, эфирда интервью тапшырыгыз, студияда Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортостан Милли архивы директоры урынбасары Ниязбай Сәлимов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Ниязбай Булатбаевич, шәҗәрәләр конкурсы тәүгә генә үткәрелмәй, быелгы конкурстың төп шартлары ниндәй, төп үзенчәлеге нимәдә, шул турыда башлаyak. Архив эшләре буенча идаралык һәм Милли архив матур итеп менә хәзер 3нче тапкыр үткәрде конкурсны. Быелгы 4нче тапкыр була инде. Һәм төп үзенчәлеге быелгы конкурсы ул да булса, бу иҗади бәйгенең хөкүмәт кимәленә күтәрелүе. Нәсен дигәндә, үткән елның 2 апрелендә Башкортстан хөкүмәте карар чыгарды. Ел һайын Минең шәҗәрәм исемле асык республика бәйгесен үткәрү турында. Бу нимә турында һөйләй? Бу безнең моны милли архив һәм архив идаралары тарафыннан 3 ел худында алып барган ошо бәйгебезнең хөрмәтен күрә, әһәмиятен аңлап, ошо безгә фатиха бирде, тагыла югарырак кимәлгә үткәрү буенча. Хөдемтәһе, димәк, халык үзенең тарихи тамырлары мәгълүматына мин кем дигән төп сорауга бүгенге глобаллашкан заманда җавап эзләй. Шулай. Без асылда халык дигән düğüm төшенсәннән сыгып, ошо төп эште хөкүмәттә яшьләргә, балаларга, югары класс укучыларына, студентларга, һәм 30 яшькә тикнемгә кызларга һәм егетләргә нөсен дигәндә безнең киләсәгебез һәм тарихыбызның язмышы улар кулында. Әнде өлкән буын Улатайдар өләсәдәр үз белгәнде яшьләргә һөйләргә тиешләр. Әнде безнең яшьләребез архив сыганактарын табырга тиешләр төрле оешмаларда һәм дәүләт архивында, район архивында ошо юктан инде без уларны тәрбияләйбез, фәнни эзләнүгә этәрәбез. Димәк, төп талап ошо архив материалларына таянырга тиеш һәм Улатайларның хатирәләрен архив документларымен раслап барырга тиешләр. Быелгы үзенчәлеге нимәле дип һорыйм, чөнки үткән елларда илдәге булган барлык вакыйгаларга арналган була торган шәҗәрәләр конкурсы Бөек Күңелнең 75 еллыгына арналган булды. Быел нимәгә арналыр? Без былтыр хәтта 2 конкурс үткәрдек шәҗәрә буенча. Ул да булса икенчесе, ана тәүге 75 еллык буенча. Унда әйтергә кирәк, безнең бик әүдем катнаштылар Төньяк-Көнбайыш районнары. Инде менә Карим Хакимовның юбилей уңайны 30 еллык булды. Безнең Башкортстан башлыгы указына яраша беште. Без матур гына ошо иҗади бәйге үткәрдек. Шулай былтыр бәйгелә ошо дипломаттың туган ягы Бүшбүләк районы, Туймазы, Яңавыл һәм башка районнар бик әүдем катнашты. Менә быелгы конкурс әлбәттә шулай зур резонанс алыр дип уйлыйм инде. Һәм Башкортстанның бөтен төбәкләрендә яшәгән яшьләребез, укучылар әүдем катнашыр дип ышанам. Нәсен дигәндә, без елның-елы район кала хакимиятләренә рәсми хаттар ибәрәбез һәм конкурсның шартнамәһендә ибәрәбез. Менә инде архив эшләре буенча идаралыктың, шулай милли архивның сайтларына ошо шартнаманы урнаштырабыз. Моннан тыш инде әлбәттә социаль селтәрдә аша хәбәр иткерәбез. Бuna шәҗәрәһен өйрәнергә теләүчеләргә архив үзеннән ничек ярдәм итә, ничек хәзер документларда өйрәнергә мөмкин? Хуңгы елларда менә Башкортстан хөкүмәте ярдәмендә безгә бик куәтле сканерлар алып бирелде. Һәм шулар нигезендә безнең калын төпләмәләрдә бурындан калган 12-дән соң 19 буаттардан калган ошо перепись мәгълүматлары, ягъни риск сказки, артабан метр кагыдарын сканерларны һәм электрон версия күчердек. Хәзер инде безгә мөрәҗәгать иткән кешеләр безнең уку залында өйрәнә ала, ошо әйберләр бөтенләй компьютерларда утыралар һәм әлбәттә безнең белгечләр һәр кемгә ярдәм күрсәтә. Бұл енді бірінші ел. Біздің оқу залында отырып, һәр кем вақыты болуға қарап енді өзінің шәжәрәһен өзі төҙей ала. Икенче юлы енді мына 4 еллык төҙөнөк архив карамагында шәжәрә үҙәге. Шәжәрә үҙәгендә біздің ошо эште төпле белгән кешеләр эшләй. Ул да булһа безгә шәҗәрә эшләүдә нинди кыйнлык туа күп кешеләрдә. Чөнки метрик кагыдлары улар графикында язылган. Уларда һәр кем дә укый алмый, аңлай алмай. Бездә менә шул һәттән 4-5 кеше графиканы яхшы белә һәм уларда башкача аударып, без инде түләүле хезмәт күрсәтәбез. Ягъни заказлар кабул итәбез.
ул әлбәттә түләүле, түләү ул һала ул куркытма кешеләрдә безгә сират бик дур был тәңгәлдә уларга бит шәҗәрә эшләп бирүдән тыш төсле итеп эшләп бирәбез төрле форматта A4 форматында, A5 форматында һәм моннан тыш инде ошо олатайдары, өлешләр турында нинди мәгълүматлар бар архив фондларында без шуларны бөтенен дә туплап бергә бирәбез портфель рәвешендә. Шуның өчен безгә килгән кешеләр инде dur рәхмәт белдерә. Ниязбай Булатбаевич, тагыла күсмә күргәзмәләр турында интекләбрәк белге килә. Унда ла шул ук архив документлары белән танышырга мөмкин, шулай бит? Моны әлбәттә телгә алган конкурсыбыз, безнең 4нче конкурсыбыз бөтә Россия халык исәбен алуга арналды бит инде. Ошо компанияга кагылышлы безнең өр-яңа проектыбыз бар. Ул да булһам былтыр декабрь аенда архив идаралыгы һәм милли архив берлектә ошо дур эшне башкарды. Ул да булһам күсмә күргәзмә марафоны. Biz ошо проектты аткара башланык Өфөнең сауда йортларында. Ул беренче этап, беренче безнең күргәзмә булды инде. Кунакханала, ягъни гостиниц дворда, Артабайда Башкортстан сауда үдәгендә, Артабай мега сауда үдәгендә. Бүген көндә безнең ошо күргәзмәбез эшләй Планета сауда үдәгендә. Телевизор килеп, унда танышала, без нинди хезмәтләр күрсәтә алабыз, һәм менә борындан калган метрика кенәгәләре, өлгеләр бирелә, ян исәп алу мәгълүматлары, ягъни ревизия мәгълүматлары куелган анда, һәм инде иң мөһиме сенсор өстәле. Сенсор өстәле әлбәттә безнең Башкортстанның бөтә төбәгендә дип әйтеп булмый инде. 17нче ел мәгълүматлары буенча Үзебезнең район, менә ата-инәдәр, олата өлештәдәр туган районда басырга, шунда карталар күрсәтелә инде. Һәм шунда килеп сыга үзебезнең кызыксындырган авыл. Һәм авыл килсәкәс, димәк, һәдән картайтайлар өлештәдә торганда мәгълүмат була. Бу инде ниндидер кимәлдә ул күпер ролен үтәгән мәгълүматлар. Нисен дигән без күптәр беләбез, олата өлештәдәр бездә. Менә ошо яһәттән 17нче ел мәгълүматларга карагас, ул авыл хуҗалык мәгълүматлары битендә артабанга 19нчы, 17нче батларга без караш ташлай алабыз. Ошо яһәттән әһәмият бик тә зур. Һәм ошо ук хезмәтте, ошо ук эштәрде баш архив сайтында ла без башкара алабыз. Баш архив сайты аша үзебезнең атай-олатайларыбыз турында мәгълүматлар ала. Бүген дә ошо мәгълүматлар безнең архив идаралыгы, милли архив сайтларында моннан тыш аерым сайт булдырылды. Һәдәкәнсә баш архив сайты. Ул популярмы? Ул бик популяр. Кыргызстанда бик күп һәм безнең Башкортстаннан түгел, бөтен Россиядән керәләр анда. Безнең менә якын тирә өлкәләр, Кыргызстан һәм башка яктар битендә ихтияҗ бик зур. Гомумән шәҗәрәһен өйрәнү ул бары тик башкортларга гына хас түгел. Һуңгы вакытта башка милләт вәкилләре лә үзләренең тарихи тамырларына күз һала башланнар, кызыксына башланнар дип әйтергә мөмкин. Бына Башкортстанда халыкларның, милләтләрнең үзләренең тарихи тамырлары белән кызыксынуның тагы бер хәрәкәте ул ырыудар йыендары. Шулай бит яңа гына балыксы ырыуның ырыудар йыенына шаһит булдык һәм без инде 3 ел тирәһе табын ырыуның Табын фест ырыудар йыенын күзәткәнебез булды. Пандемия аркаһында ул үткән ел билдәләнмәй калгайны. Быелга ниндидер пландар бармы? Быелга пландар бар. Ошо пандемия кире кайтып киткән соракта атып әйтәгәндә, безнең тарафтардан Гафури районында планлаштырылган ул, без ышанабыз, булыр дип инде. Онда без әлбәттә көтәбез безнең табын ырыу вәкилләре, менә бик күп яшәдәр Силәбе өлкәһендә, Ырымбур, Хамар, Һарытау, Пермь краенда һәм Башкортстанның 14 районында. Шул исәптән Төньяк Көнбайыш районнардан тагы менә әйтеп китәем, ул да була Тәтешле, Яңавыл, Аскын, Балтач районнары. Моннан тыш инде иң күп табын ырыу вәкилләре яши Учалы районында, моннан тыш Балагаварда бар, Салават районында, Дәүләкән, Авыргазык, Кырмыткалы күп һәм Архангел. Ягъни географик яктан бер урында гына төпләнеп ултырмаган, киң таралган кирәнсә бу ырыу вәкилләре. Мин әйтермен, Татарстанның Мөслим районында хәтта 2 авыл табын ырыу исемен йөртә, ул да булһа Үрге һәм Түбәнге табын авыллары бар. Без булардан да делегациялар килер дип өметләнәбез, ышанабыз. Гөлсимә, әлбәттә мин шуны әйтермен, ул ырыудар хәрәкәте ул кисә 3нче көн генә тумаган бит. Ул 90 еллар башында безнең ардаклы шәхесебез, атаклы ядучыбыз Булат Рафиковның инициативаһы барлыкка килде 90 елларда. Һәм менә без табыннарның тәүге йыенын 1993 елда ук Гафури районында үткәрдек.